Киләсе ел үгез елы булу сәбәпле өстәлдә сыйыр итенә әзерләнгән ашамлыкларны куймаска киңәш итәләр икән. Ә менә каз итеннән ясалган рулет яңа ел табыныңызның бизәге генә түгел, телегезне йотарлык бәйрәм ашы да булыр. Әлеге рецептны коллега Мөршидә Җиһан Кайбыш районыннан алып кайтты. Минем янымда Рушания ханым басып тора, исәнмесез? Исәнмесез? Казга керешкәнче, әйдәгез сезнең кызыклы исемегезнең тарихы белән танышыйк әле. Мин туганнан соң әниемнең энесе килеп, әтиемнән сораган, нинди исем кушарга җыенасыз дип, әтием Рәүфә исеме кушарга җыенабыз дигән. Рәүфә исеме бик карт инде, менә Рушания исеме яшьләргә кушыла, әйдә Рушания булсын дигән. Ул вакытта әле беркем дә Шәкерт абый дип йөртәде дигән аны. Әтинең энесенең Рушания исемле йөргән кызы булганын белмәгән. Соңыннан гына бу ачыкланды. Рушания исеме инде кояш кебек балкып торучы, кешеләргә шатлык өләшүче дигәнне аңлата. Не Рушания апа, сез чыннан да кояш кебек балкып торасыз. Сезгә белеп кушканнар бу исемне. Әйдәгез инде без тамашачыларны хәзер каздан нәрсә ясаячакбыз, нинди ризык була бу исеме ничек, шуны аңлатып китик. Тавыктан ролик ясагач, каздан ролик ясап буламы икән дип уйлап, менә берничә ел инде каздан ролик ясыйм. Менә шул каздан ролик ясау серләренә бик күп кеше төшендер әле дип Инстаграмнан да сораган инде. Менә сезнең килүегез бик яхшы булды. Бөтенесе шуннан карап, каз ролиты ясардар дип ышанып калам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Әйдә, менә монда өстәлдә бик тәмле генә шулай күренеп тора. Төрле тәмләткечләр дип әйтик инде, һәрберсе әзерләп куелган. Булар нәрсә? Булар кирәклеләрме? Кулланмаска да мөмкинме? Әлбәттә, инде беренче чиратта безнең каз, аннан соң күбәйтеп чеснок, аннан соң төрле борычлар, тәмләткечләр ит өчен махсус. Аннан соң инде пешеп чыкканнан соң итне турап куйганда бизәргә петрушка белән суган, яшел суган. Әмма сарымсак инде җитмәсә кирәк булса дип әзерләп куйдык. Иң беренче казның канатларыннан, аякларыннан шактый гына менә сөяк өлешен калдырып, матур итеп түгәрәкләп кисәбез. Бу махсус шулай эшләнә инде. Аның теге җирләреннән итеп булмый бит инде. Монда итлерәк өлешен алырга кирәк рулет булсын өчен. Әлбәттә, инде пычакның кайрап үткән булуы кирәк. Алдан кайратып куярга кирәк, матур иттереп. Уралма ясар өчен казны сөягеннән айырарга кирәк, әйме? Әйе. Менә бу иң итле җире, иң матур җире менә бу түшендә. Рушания апа, бу бит инде көндәлек ризык түгел, кунак ризыгы дип атала инде. Дөресен генә әйткәндә, кемнәрне сыйлыйсыз соң мондый тәмле ризык белән? Минем әйтә торган гадәтем бар, без бу дөньяда үзебез кунак. Шуңа күрә кайсы вакытта үзебез өчен дә пешерәбез, кайткан туганнарыбыз өчен дә килгән, гомумән башка җирдән килгән кунаклар өчен дә пешерәбез. Менә мин хәзер сарымсакны шулай ваклап бетерәм, Рушания апа, аннары аны шушында өстенә сылыйбызмы? Ничек кирәк булачак? Әле башта итне тәписе бар. Без Олы Кайбыш авылында Рушания апаларда каз уралмасын пешерергә җыенабыз. Менә инде безнең казның йомшак иде әзер. Хәзер иң беренче чеснок ышкыйбыз, аннан соң тәмләткечләр кушабыз. Әйдәгез Тигез итеп таратабыз, ярый? Бер җирдә булып, бер җирдә булмаса, бер нәрсә булмый инде. Алай да. Чеснок булган җир тәмлерәк була инде аны. Әлбәттә. Аны сез ушлыймыз киттереп саласыз, ахырсы шулаймы, тагы бераз кирәкме? Кирәк. Савыты белән төшеп китмәсен, тагы харап булырмыз. Хәзерге тузларның тузлыгы бик ни? Слабый. Карап торышка да бик матур күренә. Шул кадәр аппетитны ача дип әйтик инде. Пешкәч ничек булыр? Аннары карарбыз. Хәзер моны уралма ясыйбызмы? Әйе, уралма ясыйбыз.
Насыл итеп. Сездә Ике яктан әйме? әйе орый аласыз. Махсус пакет içine тыгабыз әйме? Әйе, аны ашыгыз әле. Ошабыз. Менә берсен эчкәрәк куябыз. Булды. Һәм икенчесен Икесен бергә әйме? Айрым-айрым түгел. аерабыз аны хәзер. Безнең духовкабыз 220 градуска кызды. Хәзер мин аны духовкага куям һәм инде 1 сәгатьтән соң бераз гына киметеп, әкрен газга тотып алып ашарга мөмкин булачак. Ярар алайса, әйдәгез уйык. Куйык. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик кызык кеше булып чыктыгыз әле сез, Рушания апа. Кыйын чакта да көләбез, кызыкта да көләбез. Кыйынны көлү түгелме, тик үзебез беләбез. Һаман көлеп йөргәнгәме, тиле дип уйладылар, алай гына түгел, хәтта юләргә санадылар. Үзеңне җиңеп килгәнне тик дуслар аңладылар. Кыяшлы йөрәк эчендә шартлап тора бомбалар. Усал телләр сөйлиләр дә, барбер бутыналар. Җирдә көлү тынып калса, нинди булыр дөньялар? Менә шундый матур шигырь язган. Тәмле исләр чыга, духовка тарафыннан пешкәндер, ачып карамыйкмы, Рушания апа? Ачып карыйк. Без бүген Рушания апа белән аның шәхси рецептын кулланып, каз уралмасы пешердек. Ул әзер, менә монда инде тәмле исләр чыкты, бәрәңгедән парлар чыгып тора, казбыз бераз суынды. Без инде аны хәзер ашап та карый алабыз, чөнки майлы казны кайнар килеш бик ашап булмый. Авыз итикме, Рушания апа? Бисмиллаһи, Аллага тап. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башта куып карый, аннан инде бәя бирербез, шулаймы? Аллага тапшырдык. Кайсысын алыйм икән? Зуррагынмы, кичерәгенме? Зуррак булсын. Яра, безгә авыз итәргә кичерәге дә җитәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Каз да булсын, тәмсез дә булсын. Бик тәмле булган. Тагын нәрсә белән пешерергә була? Диге белән карабыдай һәм башка төрле ярмалар белән биреп була. Аның карыннан агып чыккан майын шушы ярма серне салып җибәрсәң, тагын да тәмлерәк була. Шушындый искиткеч, үзегез белгән шәхси рецептыгыз белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Рушания апа. Калга таба да очрашып яшик.